Исәнмесез, дусларым? Бүген сезнең белән мин Лилия апагыз. Сәлам, дуслар, һәм мин Зилә. Лилия апа, без бүген нәрсә ясыйбыз? Зилә, без бүген менә шундый матур, кояшта уйнап тора торган күбәләкләр ясыйбыз. Аны нәрсәдән ясыйбыз? Зилә, моның өчен безгә каты кагаз кирәк була. Күбәләкләрнең трафаретлары. Иске дисклар, иске дисклар булмаса, фольга да ярый. Һәм күбәләкләрне бер-берсенә бәйләп куяр өчен матур бау. Эшне башлыйбызмы, Зилә? Әйе, башлыйбыз. Зилә, эшебезне башлыйбыз. Син күбәләкләрне кис, ә мин дискларны ваклый торам. Ярый. Дусларым, дискларны сезгә кисергә уңайсыз булса, авыр булса, сез олыларны ярдәмгә чакыра аласыз. Зилә, барып чыгамы синең? Әйе. Ә сезнең? Минем дә. Кара, нинди матур дисклар. Зилә, эшебезне дәвам итәбез. Моның өчен бу күбәләкләрне алып куябыз. Әзәңгәр күбәләкләргә диск бөртекләрен ябыштырабыз. Моның өчен башта диск бөртекләрен матур итеп күбәләккә урнаштырырга кирәк. Син урнаштыра тор, Зилә, ә мин зур күбәләккә әкрен генә ябыштыра башлыйм, яхшымы? Яхшы. Вак күбәләккә ваграк диск бөртекләрен куябыз. Зур күбәләккә зуракларын куйсак та була. Дискның сул ягына җилемне сылыйбыз һәм бик матур итеп үзебезнең күбәләккә ябыштыра башлыйбыз. Дусларым, сезгә киңәшем, күбәләкнең канатлары матур чыксын өчен, аны синхрон рәвештә ике яклап ябыштырып килсәгез дә була. Зилә, безнең күбәләкләребез кояшта уйнап торалар име? Хәзер инде без аларны бергә беркетеп чыгачакбыз. Зилә, безнең күбәләкләребез әзер. Шундый матур килеп чыкты. Әйе, дусларым. Ә хәзер без аларны җепкә тезәчәкбез. Күбәләкләребезне җепкә утыртыр өчен без аларны шулай яткырабыз сул яклары белән. Җепне үлчәп кисәбез. Кисәсеңме? Әйе, Лилия апа. Һәм клей белән аларны беркетәбез. Ә сул ягы матур булып торсын өчен менә бу кискен күбәләкләребез белән ябыштырып чыгачакбыз. Эшлибезме? Әйе. Моның өчен клейны сылыйбыз җилемне. Зилә, мин җепне тотып торам, ә син күбәләкнең өстенә ябыштырып куй. Хәзер уртадагы күбәләкне нәкъ шулай ук ясыйбыз. Мин җепне тотып торам, ә син күбәләкне ябыштыр. Ярар. Зилә, безнең күбәләкләребез әзер. Искиткеч матур. Дусларым, сез дә шундый күбәләкләр ясап, бүлмәгезне бизей аласыз. Дусларым, Сабантуй журналын укыгыз һәм безнең белән калыгыз. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз.